көннәр баршагызга да теләп, тапшыруны башлыйбыз. Һәм беренче кайнар сәламне Зур Чиркли авылында туып үскән милләттәшебез Рахмаев Гаяз Рамазановичка юллыйбыз. 19 август көнне җәйнең иң матур, иң күркәм чагында ул үзенең юбилейлы туган көнен каршылый. Аңа бүген 65 яшь тула. Шул уңайдан без якыннары, тормыш иптәше Рәшидә, кызы Эльмира, улы Илдар, кияве Рифат, килене Айгөл, оныклары Юлия, Гөлия, Гүзәл һәм Мәдинә ихластан сезнең тапшыру аркылы аны кытлыйсыбыз килә. Якыныбыз әлеге авылда дөньяга килеп, гомере буе туган җиренә тугрылыклы калып, бер кайда да китмичә яши. Үз кулы белән йорт нигезен булдыра, гаилә корып, балалар үстерә. Әлеге кыска булмаган гомер барышында ул балта устасы булып эшләде. Башлаган эшен бетермичә ашарга да утырмый иде. Аның җитди һәм җаваплы булганын бар авылдашлар да яхшы белә. Безнең өчен иң кадерле булган, хөрмәтле тормыш иптәшем, әтиебез һәм бабакаебыз. Безнең өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, без дә булмас идек. Сиңа корыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез. Гыйбадәтле, хәерле гомерләр Аллаһ Тәгалә бирсен. Я Рабби, сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң яхшы, иң күркәм кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз һәм озын гомер телибез. Бүген синең юбилеең, әти. 65 яшь, Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен, әни өчен тормыш терәге. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Бер кайчан да авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле. Шуңадыр ул без яшибез, әти, кызартмыйча синең битеңне. Абынганда җайлап аңлатасың, сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң, без тырмагы, җиргә берегеп үскән имәннең. 65 яшь, ирләр өчен бары картлык чорының якты язлары. Әле-әлдә шаулап торган гомер, ыныкларыңның күңел назлары. Рәхмәт, әти, барсы өчен, тәрбияңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты язында. Төрле чакны күргәнсеңдер, әти, йөрәгеңдә күптер яра да, киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Кадерле Гаяз Рамазанович, без якыннарыгызның теләкләренә шулай ук кушылабыз һәм алар соралган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар
килсен, сенің үшін ең алысын. Туған күніңе, шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тіли бүгін йөрәгім. Туған күніңе, шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тіли бүгін йөрәгім. Күңеліңдә һәр шак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тіли бүгін йөрәгім. Туган көнеңә, шушы жырын сиңа бүләгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тіли бүгін йөрәгім. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың, шуны тіли бүгін йөрәгім.